Aysan яңадан яздырабыз хадисне, бисмилlah. Хан Аби Хурайрата марфуган. Аби Хурайра хабар итә: "Иза адрака ахадукум awwala sajdatin min salati al-ghasr qabla an tughrib ash-shams, falyutim salatahu." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әйткән: Әгәр берәрегез кояш чыга башлаганчы, кояш бата башлаганчы аср намазының, икенде намазының беренче сәҗдәсен ясарга өлгерде икән, ул кояш бата башласа да ул үзенең намазын тулыландырсын. Ягъни намазын укып бетерсен, хәтта кояш бата башласа да. وإذا أدرك أول سجدة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فليتم صلاته. Һәм шулай ук әгәр ул иртәнге намазны укый башлап, инде кояш чыга башлады икән, ягъни ул беренче сәҗдәсен ясарга өлгерде, ягъни беренче рәкъатын укырга өлгерде, һәм шуннан соң кояш чыга башласа да ул үзенең намазын укып бетерсен. Ягъни намазын тулыландырсын, калган рәкъатын укып бетерсен. Хәзер аңлатырбыз иншаллах. Ширата хадис ган Аби Хурайрата радийаллаху анху анна Расулуллаһи саллаллаху алейхи ва саллям قال إذا أدركت ركعة من صلاة الصبح فقبل أن تطلع الشمس فطلعت فصلي إليها أخرى. Bi Allah'ның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: әгәр берәрегез bir рәкъат укырга өлгерде икән кояш чыга башлаганчы, хәтта кояш чыга башласа да ул икенче рәкъатын да укып бетерсен. Бу хадистә намазны, әгәр дә кеше инде намазын укырга өлгермәде икән, кеше вакытында намазын укырга өлгермәде икән, намазының вакыты чыга башлаганда, бигрәк тә иртәнге намаз һәм икенде намазның вакыты чыга башлаганда намазны укып бетерү турында сүз бара. Ни өчен шушы иртәнге намазна икенде намазның вакыты килгән монда бу хадистә? Чөнки бу вакытларда кояш чыга һәм кояш бата. Безнең башка хадис килде, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям кояш чыкканда һәм кояш батканда намаз укуны тыйды. Ни өчен? Чөнки кояшка гыйбадат кылучылар, ягъни мушриклар, кояшка гыйбадат кылучылар, алар шушы вакытта кояш батканда һәм кояш чыкканда кояшка сәҗдә кылалар. Һәм инде шушы кояшка табынучылардан аерылып туру өчен, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу вакытта намаз укуны тыйды. Шуңа күрә бу вакытларда нәфил, мустахаб, ягъни суннат намазларын укырга ярамый. Ләкин бу хадистә бара фарыз намазлары турында. Иртәнге намаз һәм икенде намазы турында. Шуңа күрә әгәр кеше намазны вакытында укырга өлгермичә, инде намазның ахырына намаз укырга аны мөмкинлеге булды икән, аңа нишләргә? Беренчедән намазны вакытында укырга кирәк. Шәригатьтә расланган, шәригатьтә килгән сәбәпләрдән башка кеше намазын вакытында укымады икән, намазын калдырды икән, намазның вакыты чыкты икән, мондый намазга када кылу файда юк диләр галимнәребез әйтә. Мондый намазга када кылынмый дип әйтәләр галимнәребез. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә мондый намазны инде кабул итми. Чөнки ул бу намазын вакытында укымады. Ни өчен? Бер сәбәпсез. Аның сәбәбе шәригатьтә расланган, аның сәбәбе булмады шушы намазны калдырырга. Ләкин бу хадистә нинди намаз турында сүз бара? Әгәр кешенең шәригатьтә расланган сәбәпләре намазы калды икән, вакытында укымады икән, һәм инде ул намазның ахырында гына аның мөмкинлеге булды, кояш чыкканда, инде кояш батканда, аңа нишләргә? Шуңа күрә хәзер иртәнге намаз белән мисал китерәбез. Мәсәлән, кеше йоклап калды. Я инде хатын-кызның күремле көннәре иде, намазның вакыты чыкканда гына ул чистарынды, намаз укырга кирәк. Я инде кеше аңын җуйды, я инде онытты. Һәм инде аның исенә төште кояш чыгар алдыннан. Кояш чыкмаган әле. Я инде кояш батмаган әле. Кояш әле батырга әз генә вакыт кала, кояш чыгарга әз генә вакыт кала. Аңа нишләргә? Шунда ук аңа намазга басарга кирәк. Һәм инде ул беренче рәкъатын укып бетергәндә
Кояш чыга башлаганда, я инде кояш бата башласа да, ул инде калган рәкъатларын да тулыландырсын. Укып бетерсен, кояш чыкканга, кояш батканга игътибар итмәсен. Һәм инде безнең башка хәдистә килде, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Кем намазның вакыты чыкканчы беренче рәкъатын укырга өлгерде икән, димәк ул намазның вакытына өлгерде." Димәк ул намазның вакытына өлгерде. Мәсәлән, икенденең вакыты чыгарга әз генә вакыт калды. Yani irtәнге намазның вакыты чыгарга әз генә вакыт калды, ул шунда ук намазга басты, беренче рәкъатын укып бетерде һәм намазның вакыты чыкты. Калган намазларын, калган рәкъатын укып бетерә һәм аның намазы иншаллах вакытында укылган дип исәпләнә. Аның намазы вакытында укылган дип исәпләнә. Монсы булды кояш, ягъни вакыты чыга башлаганчы исенә төште. Яра, икенче мисал. Мәсәлән, кеше намазы турында онытты. Ягъни аның мөмкинлеге булмады. Мөмкинлеге килеп чыкты, ягъни намазын искә төшерде, тәһарәт алды, намазга басырга җыенды, карый кояш чыгып килә инде, кояш чыга башлаган. Ягъни кояш бата башлый, ягъни диск менә шу кояшның тәлинкәсе уфыктан чыга башлый, ягъни уфыкка керә башлый. Нишләргә аңа бу вакытта намазга басыргамы? Юк. Бу вакытта намазга басмый инде. Бу вакытта ул шушы кояшның чыгып беткәнен, ягъни кояшның батып беткәнен көтеп тора. Шуннан соң кояш чыкканнан соң гына инде турып намазын укый. Кояш чыкканнан соң, ягъни кояш батканнан соң гына намазын укый. Ярар, ләкин ул намазын башлады кайчан? Намазның вакыты чыккач. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр берәрегез намазын онытты икән, ягъни намазын вакытында укымады икән, әлбәттә йоклап калды. Шәригатьтә расланган сәбәпләр белән исенә төшүгә намазын укысын" диде. Шуңа күрә әгәр син намазның вакытында укыра өлгермәдең икән, һәм инде шуннан соң мәсәлән оныттың, намазның вакыты чыккач исеңә төште, шунда ук турып намазыңны укы. Шунда ук турып намазыңны укы, һәм инде иншаллах намазың кабул кылыныр. Шуңа күрә намазны вакытында укырга кирәк. Намазны вакытында укырга кирәк. Бер сәбәпсез намазны укымыйча калдырырга ярамый. Иң яхшы намаз нинди намаз? Үз вакытында укылган намаз. Иң яхшы намаз үз вакытында укылган намаз. Үз вакытында укылган намаз, ягъни намазның вакыты кирү белән укылган намаз. Намазның вакыты кирү белән укылган намаз. Азан ишеттең, ягъни сәгатьтә күрдең, намазның вакыты җитте. Нәрсә эшләргә кирәк? Шунда ук турып эшләреңне калдырып намаз укырга кирәк. Сахабалардан килә, алар азан тавышы ишетүгә бөтен эшләрен калдыра торган булганнар. Хәтта берәр кеше шүкеш алып кадак кагып тора икән, шушы кадагын кагып та бетермичә азан ишетүгә шүкешен куеп, тәһарәт алып намазга бара торган булган. Әле алай гына түгел, күп хәдисләр килә, сахабалар инде азан вакытында мәчеттә утыра торган булалар. Инде азан вакытында мәчеттә утыра торган булалар һәм азанны кайда ишетәләр? Мәчеттә ишетәләр. Аллаһу а'лам.